Киләсе котлау хаты туй мәҗлесенә юл ала. Нәкъ бүген 6 сентябрь көнне Югары Яркей авылының иң асыл егетләренең берсе Илшат Закария улы Шәйх Морзин һәм Исәмет авылы сылуы Альмира Данис кызы Әхмәтова гомерлеккә вәгъдәләр бирешеп, чәчләрен чәчкә бәйләп, гаилә учагын тергезеп җибәрделәр. Шул уңайдан без аларның ата-аналары яшьләрне гомерләренең иң истәлекле мизгеле белән чын күңелдән котларга ашыгабыз. Хөрмәтле яшьләр, сезне бүгенге изге матур бәйрәмегез, туй тантанагыз белән ихластан тәбрик итәбез. Безнең кадерләребез, сез бүгеннән бердәм, икегез бер фикер кешеләре. Сез бердән-бер гаилә. Сезнең тормыш бары сезнең кулда. Сезнең язмыш бары сезнең юлда. Гел янәшә бер уйда, бер теләктә, бер нияттә булсагыз, яшәүе һичшиксез күңеллерәк булыр. Бүгенгедәй бик күп алтын күзләр, салкын кышлар, ямьле язлар, гөл чәчәкле җәйләр сезне изге теләкләр теләп көтеп торсын. Пар канатлар булып яшәгез сез. Гомер үрләрен бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып үтегез. Тигезлектә үссен гомер юлларыгызга, язмыш ашысы кагылмасын. Хәүф-хәтәрдән сезне саклап, фәрештәләр сезгә һәр вакытта канат җәйсен. Күңел түрләрегез һәр вакытта аяз булсын. Туар көннәрегез шатлык, куанычлар, тазалык, саулык, тик бәхет кенә алып килсен. Сезгә хәерле озын гомерләр, кырыштай нык сәламәтлек, татулыкта, тигезлектә бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, бүгенге хисләрегезне гомерлеккә саклап, үзегезнең дәвамыгыз итеп, сау сәламәт, игелекле, иманлы, михербанлы, шәфкатьле балалар үстерергә сезгә Ходай насыйп итсен. Сабыр, түзем булыгыз, сөюегезгә, өметегезгә ышанышыгыз, бер-берегезнең күңеленә, сизгерлегенә таяныгыз һәм әлбәттә онытмагыз. Яныгызда сезгә һаман ярдәм кулы сузарга әзер әти-әниләрегез, мөмкин кадәр булышырлык туганнарыгыз, дусларыгыз барын истә тотыгыз. Бердәмлектә, татулыкта, бәхеттә яшәгез. Илшат Альмира. Юлдаш булсын сезгә акчарлыклар, юлдаш булсын сезгә ак чәчәк, ак чәчәкләр кебек матур булсын сезнең тормыш, сезнең киләчәк. Яшьлек мәхәббәте мәңге булсын, гәлбер булсын барыр юлыгыз, ак бәхетләр генә явып торсын, котлы булсын яшьлек туегыз. Иң изге теләкләр белән әти-әниләрегез Закария Фәнзилә, Данис Гөлнара һәм балалар. Хөрмәтле яшьләр, Илшат һәм Альмира. Туй тантанагыз котлы булсын. Газиз әти-әниләрегез, барлык туган тумачаларыгыз сезгә бүген тик ак бәхетләр генә теләп, ак юлларга озатып кала. Бергә башлаган парлы гомер юлларыгыз озын һәм бәхетле булсын. Авырлыкларны да, шатлыкларны да бергә кичереп, якыннарыгыз өчен һәрчак үрнәк булып, алтын туйларыгызны да каршы алырга насыйп булсын. Туй ул умырзая чәчәге. Сез бүгеннән бер үк бер тигез. Чәчәк атсын гаилә берегез, бер-берегезнең кадерен белеп, тигез тату гомер итегез. Һәм шушы теләкләргә кушып, әти-әниләргә сайлаган җыр бүләкендә сезгә юллыйбыз. Җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләрен җилек
Yurtqa baraylik. Çıqqan edim bir çiberki sizlarga. Мәхәббәтнең шәшәгатуы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчала, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әше-әше сүзләре. Күстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балдар киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар.